Тапшыруның алдагы котлау сәламен без Бахтеевка авылына юллыйбыз. 24 декабрь көнне үзенең 82 яшьлек олы туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Тимниханова Майза Абдуллахат кызы каршылый. Күркәм гомер бәйрәме белән ихластан аны кызы Зифа, тормыш иптәше Равил, бала оныклары белән котлыйлар. Аларның теләкләренә шулай ук Нуряевлар, Тимнихановлар һәм Рашитовлар гаиләләре дә бик теләп кушылалар. Гомере буе туган ягына, туган авылына тугрылыклы булып калган әниебез инде 82 ел авылының һәр таныш сукмагыннан горур атлый. 5 бала анасы, сөекле кардәш, тугрылыклы дус, газиз әбекәй, шын күрше булып та ул якты дөньяда матур яши белә. Авыр хезмәтенә гомердә зарланмыйча, лаеклы ялга чыкканчы сыер савышы булып эшләп килгән. Моның дәлиле хезмәт ветераны дәрәҗәсенә ирешүе. Алтын куллы кыяшыбыз гомере буе бала оныкларын тәмле ризыклары, сый тулы табыны белән каршыларга ярата. Аның кайчан гына килеп кермә, табында камыр ризыгы, табада пешкән тәмле ашы. Шулай безнең истә җылы һәм тәмле, хуш исле булып калды да туган йортыбыз. Анда бит безнең иң сөекле, иң мәрхәмәтле, иң кадерле кешебез яши. Бүген барыбыз өчен дә көтеп алынган бәйрәм. Һәр ел сайын яңа елларны көтим дигәндә, ул безнең гаиләгә килеп, сиңа тагын бер яшь исти. Әмма гомереңнең саннары үзгәреп торса да, син бер генә мизгелгә дә үзең олыгаймыйсың. Безнең йөрәк түреннән чыккан изге теләкләребезне фәрештәләр хуплап торсыннар. Күңелең һәр чак шулай көр, җаның тыныч булсын. Гомеребезнең нуры, тормышыбызның таянышы, иң зур шатлыгыбыз, бәхетебез, горурлыгыбыз син. Еллар үткән сайын күңел һаман да әле синең назыңа омтыла, синең барлыгын, җылысын тоеп яшәү безгә көч бирә. Кадерле, газиз әниебез, сине олы гомер бәйрәмең белән чын күңелбездән тәбрик итәбез. Киләчәктә дә исән сау булып, газиз балаларыңа, туганнарыңа терәк, ышаныч булып, тынычлыкта яшәргә насыйп итсен. Рәхмәт әни сиңа, мең рәхмәт. Һәр чакта да булдың түземле. Җаның тыныч, күңелең аяз булды. Ходай олыласын үзеңне. Күз нурыңны бирдең безнең өчен. Йөрәк җылың булды гел юлдаш. Шатлыгыбыз арта сиңа карап, безнең өчен бәхет син булгач. Котлы булсын әни туган көнең, матур булып атсын таңнарың. Рәхәт яшә, игелеге төшсен син үстергән һәрбер балаңның. Хөрмәтле Майза Абдуллахатовна, туган көнегез котлы булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Безнең хактагына әни ойланасыңдыр инде, борчыласыңдыр инде син, куанасыңдыр инде. Без дип шатландың да син, без дип сагышландың. Бөтен гомереңне әни син безгә багышладың. Без дип шатландың да син, без дип сагышландың. Бөтен гомереңне әни син безгә багышладың. Икиясыңдыр инде син, и анасыңдыр инде. Төннәреңдә безне уйлап, уянасыңдыр инде. Син йолдызларның яктысы, гөлләрнең хуш ислесе. Әйбәт әниләр күпләү, юк шул синең төслесе. Син йолдызларның яктысы, гөлләрнең хуш ислесе. Әйбәт әниләр күпләү,
Yokşul sinin tüslesi. Bizge sizdirmişegine yılab olasın indi. Gitken sayın bizge bəxit yurab qalasın indi. Az indi azəni sina rəhmətlər eytügine. Sin biteni bezinin işin bergene berevgene. Beziyip şatlandın da sin, beziyip sağışlandın. Bütün ömrüne eni sin bizge bağışladın. Az indi azəni sina rəhmətlər eytügine. Sin biteni bezinin işin bergine berevgene. Sin biteni bezinin işin bergine berevgene.